Питрәш һәм Биектау районнарыннан Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Игорь Романов, Адымнар. Бу атната уку йортлары абитуриентлардан документ кабул итә башлады. Әмма әлегә барлык фәннәрдән дә бердәм дәүләт имтиханнарының нәтиҗәсе билгеле түгел. Шуңа күрә вузларның кабул итү комиссияләрендә чират та юк. Абитуриентлар июль башында җыелыр дип фаразлыйлар. Быел кабул итү кампаниясында үзгәреш бар. Аларны Россиянең фән һәм югары белем министрлыгы раслады. Әгәр элек бер кеше документларын 5 вузның 10 белгечлегенә бирә алса, хәзер 5 вузның 5 юнәлешенә генә кабул итәләр. Шулай ук көндезге һәм читтән торып уку бүлекләренә документ бер үк вакытта алына. Димәк, быел кая укырга баруыңны анык белү һәм вакытында документларның төп нөсхәсен тапшырып бетерү зарар. Югары белемне татарча алырга теләүче балаларга бездән инде мөмкинлек бар. Бу чынга ашарлык әйберме? Әллә инде туган телдә укыйм дисәң, гуманитар белгечлекләргә генә тукталырга туры килерме? Фәйрүзә Мәҗитова репортажын карыйк. Татар мәктәпләрен тәмамлап, югары белемне татарча алырга теләгән егет-кызларга укырга кая барырга? Сайлау мөмкинлеге алай ук күп түгел. Татарстанда татар телендә югары белем бирүче вузлар бармак белән генә санарлык. КФУда мөгаллимнәрне, журналистларны әзерлиләр. Казан дәүләт мәдәният сәнгать институтында артистларны, Россия Ислам университетында имамнарны, дин әһелләрен чыгаралар. Быелдан Казан архитектура төзелеш университетында татар төркеменә студентларны кабул итә башладылар. Моңарчы монда студентларны 30 ел буе татарча укыткан булалар инде. 91 елда татар кафедрасы ачыла, ләкин 5 ел элек татар төркеменә кабул итү туктала. Һәм менә быел кабат ачарга булганнар. Үзебезнең күп еллар тупланган тәҗрибәбезне югатасыбыз килми. Шуңа күрә бик тырышып, быел абитуриентлар белән эшләп, районнар белән эшләп, татар телендә абитуриентлар җыярга исәплибез. Татар төркемен төзелеш юнәлешендә ачарга җыеналар. 25 кеше кабул итәчәкләр. 5-сен имтихан нәтиҗәсе буенча конкурс аша алалар. Бу бюджет урыннары. Калган 20 кешене дәүләт заказы буенча әзерләячәкләр. Аларның укуы өчен республика түли булып чыга. Республикабыз рәисебезгә бик зур рәхмәт. Ул безне менә бу юнәлешне һәр вакытта булышып тора. Авыллардан килгән абитуриентларга үзләренә түләргә кирәк булмый. Бюджетта укыган формада булачак. Без договор төзербез киләчәктә район белән, университет, абитуриент белән. Алар инде матур гына укып бетереп, шул районнарга кайтып эшләргә тиеш булалар. Университетта татарча белем бирүче бер төркем укытучылар бар. Алар татарча методик күрсәтмәләр язган, татарча төзелеш терминнары сүзлекләрен төзегән, лекцияләрне татарча укый. Кайберләре үзләре дә университетның татар төркемен тәмамлаган була. Заһирә Камалова 50 ел укыта. Төзү материаллары буенча лекцияләр җыентыгы авторы. Студентлар белән башкаланың тарихи корылмаларындагы милли төсмерләрне өйрәнәләр. Татар телле инженерларга ихтыяҗ зур ди. Татар телендә укытуны дәвам итәргә кирәк. Менә шушы милли төсмер бирү өчен төзү объектларына, студентларына шул юнәлештә эшләтергә кирәк. Татар төркеменә татарча камил белгән абитуриентларны алачаклар. Белемне 2 дәүләт телендә бирәчәкләр. Милли кадрлар әзерләү өчен шартлар булдыру зарур. Әмма бу һәр вузның үз эше диләр Мәгариф министрлыгында. Шартлар тудыру вузның үзенең өстендә кала дип әйтергә кирәк. Студентларга татар телендә фәнне аңлату, белем бирү өчен безнең югары уку йортларында эшләүче галимнәребезнең үзләренең татар телендә алып барулары кирәк. Бүтән проблема да шунда: һәр өлкә буенча медицина, авиация һәм башка тармакларның үзенчәлекләрен белеп татарча укытучы мөгаллимнәр юк. Моны Россия Ислам институтында әйтәләр. Шуңа күрә татар төркемен бердән-бер шәригать факультетында гына оештыра алганнар. Калганнары русча укыйлар. Гәрчә татар теле имамнар бик кирәк булса да. Шуннан да менә безнең өчен татарча кадрлар әзерләү бик мөһим. Чөнки аларга инде ихтыяҗ зур. Шуңа күрә инде татарлар җыелып, нинди дә мәҗлестә русча сөйләп утырган имам беркемгә дә кирәкми. Шуңа күрә дә инде ихтыяҗ зур булганга күрә без имамнарны әлбәттә менә татарча укытырга инде укытабыз. Әмма ни гаҗәп, татар төркеменә укырга керергә теләүчеләр аз. Төнесе бик теләп, мин татар группасына барыйм әле дип торучылар юк, чөнки мотивация башка. Менә Россия Ислам институтына иң беренче чиратта бирегә мин татарча укыйм дип түгел, биредә мин ислам дине нигезләрен тирән өйрәнәм, биредә мин гарәп теле өйрәнәм дип киләләр. Мәктәпләрдә дә татар теле аз күләмдә укытыла, шуңа күрә бездә рус телле абитуриентлар күбесенчә килә. Ләкин шуңа да карамастан без инде Казан Ислам университетында татар төркемнәре ачып җибәрдек һәм алар билгеле бер фәннәрне, гакыйдә фәне булсын, ул фикъ фәннәре булсын, билгеле бер фәннәрне татар телендә өйрәнәләр.
КФУда гомер-гомергә каләм ияләрен ике телдә әзерләгән журналистика һәм видеокоммуникацияләр югары мәктәбендә көндезге бүлектә быел бюджет урыннары юк. Татарча укыйм дисәң, читтән торып белем аласы. Быел безгә барлыгы 35 бюджет урыны бүлеп бирелә. Аның 20-се бакалавриатта читтән торып уку бүлегенә 20 урын. 10 урын магистратураның көндезге бүлегенә һәм 5 урын тагын магистратураның читтән торып уку бүлегенә, ягъни 35 кешене кабул итәбез шушы төрле формадагы журналистиканың юнәлешенең төрле формаларына. Бу инде татарча укытуга. Көндезге бүлекнең бюджет урыннарсыз калган еллары моңарчы да бар иде. Ул чакта татар журналистларын редакцияләр махсус түләп һәм дәүләт үз хисабына укытты. Әйтик, ТНВ 6 студентның укуын финанслады. Бюджет урыннары булмаса да, без уйлыйбыз, яшь төрле программаларда катнашып, бәлки без инде барыбер дә теге түләүле бүлеккә студентларны җыя алырбыз дип. КФУның филология һәм мәдәният-ара коммуникацияләр институтында бакалаврларга 45 бюджет урыны бар. 125 студентны дәүләт заказы буенча максатчан уку программасына алачаклар. Димәк, татарча укырга 170 кеше кабул ителә. Гади исәп буенча гына да без булган вузларны кушып санасаң, бюджет урыннары 200дән чак кына артык. Гомумән Татарстан вузларында 21 мең бюджет урыны бар. Шуның нибары якынча 1% гына татарча белем бирүгә юнәлтелгән. Татар гимназияләрен тәмамлаучылар моннан күп. Димәк, булай да бөртөкләп, тырышып әзерләгән татар егет-кызларына милли белем алуда үзеклек туа дигән сүз. Күңеленә ятышлы, белгечлек сайлау мөмкинлеге булмау, бу әлбәттә аларга инде ниндидер каршылыклар тудырырга мөмкин. Безгә татар телен белүче генә түгел, татар телен фәнни дәрәҗәдә камил белүче укытучылар кирәк. Шуңа күрә менә югары уку йортларында татар телендә фәнни белем бирүче институтлар, факультетлар, кафедралар булсын иде. Фәнни дәрәҗәдә белем бирүче укытучылар бүген инде бетеп утыра. Республикада милли кадрларга кытлык бар. Мәктәпләргә кирәкле 2000 укытучының 600 татар телендә белем бирергә тиеш. Гомумән республикада ел саен 9000 югары белемле белгечкә ихтыяҗ бар. Шуның 25% татар телле белгечләргә. Фәрүзә Мәҗитова, Алмаз Зиятдинов, Вадим Илларионов, Адымнар.